Чираттагы кытлау сәламен без Новокуйбышевск шәһәренә юллыйбыз. Бүген 2 сентябрь көнне үзенең сәер, шул ук вакытта матур булган 40 яшьлек туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Азизов Илдар Вилдан улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Зәкия Мунировна, әтисе Вилдан Рәхимҗанович, бабасы Рәхимҗан Зәкирович, энесе Илдус, тормыш иптәше Алсу, балалары Самира һәм Салават котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Балабызның каяра үсеп җитеп, үзенең тулы ир-атка әйләнгәнен сизми калдык. Тәгәрәп калды артта балачак, яшүсмер еллары. Мәктәпне тәмамлап, шук, тырыш, акыллы булып җитешкән улыбыз намуслы килеш армия сафларында хәрби хезмәтен үтәп кайтты. Яшь кеше буларак, балык тирәнрәк, адам баласы уңайрак урын эзли дигән шикелле, ул да шәһәргә юл тотты. Үз алдына бик тиз көн күрә башлавы сокландырды безне. Бары 23 яшендә генә 2 улыбыздан соң кызлы итеп, киленебез Инна белән матур гаиләләрен кордылар. Бер-бер артлы, берсеннән-берсе татлы булган балалары Тимур һәм Динарны тәрбияләп үстерәләр. Үз гаиләсен тәэмин итәр өчен ерак юлларда зур йөк машинасы йөртүче буларак эшләп килә балабыз. Кичкенәдән үк авылны яраткан, туган ягына гашык булган улыбыз шәһәр җирендә дә тик торырга булдыра алмады. Шәхси хуҗалыкта үз өен булдырып, мал-туар, кош-корт асрап, бакча булдырып яши ул. Сыкланырлык Аллага шөкер бүген аның тормышы. Үзеннән соң туган энесе өчен ул бар яклап та үрнәк, чын кардәш буларак яши белә. Кайсы вакытта гына мөрәҗәгать итмәек, гел ярдәм итәргә хәзер булып тора. Балабызның йомшак күңеле, олы йөрәге барыбызга карата да җылылык кызганмавы шатландыра. Үзебездән ерак яшәве аеруча борчыса да, мөмкинлек чыккан сайын алар безгә, без аларга кунакка йөрергә тырышабыз. Балабыз, күз алмабыз. Синең хакта уйламаган бер генә дә көнебез, минутыбыз юк безнең. Әтияни хакын хаклап яшәгәнең өчен Аллаһы Тәгалә сине дә олыласын. Йөргән юлларыңда фәрештәләр үзләре сине саклап йөртсеннәр. Гаиләңдә тынычлык, мәхәббәт тантана итсен. Яраткан ярың белән һәр вакыт бергә, бердәм булып, яратышып, хөрмәт эчендә йөзегез. Балаларыгызның бәхетләренә куанып, алтын туйыгызга кадәр барып җитегез. Һәм һәр вакыт онытмый яшәгез. Сезгә ярдәм кулы сузырга хәзер булган без якыннарыгыз бар. Баламның юбилеена юлларга булдык теләк. Исәнлек бу гомерләрдә Худайдан ингән бүләк. 4 дистәгә җиткән чакта әтияни шатлана. Бәйрәмең хөрмәтенә ул дус туган канатлана. Шөкер Алла, гаиләң тулы, балаларын үсәләр. Шушы килеш сизмисең дә олыгайып җитәләр. Рәхмәт сиңа күз нурыбыз, рәнҗетмәдең гомердә. Синнән риза булып кына яшибез без бүген дә. Ир балама бәхет телим, ир баламны кызганам. Дугаларым ир балама күккә карап күз багам. Тирә-якларым тынгысыз, үзгәрүчән җир йөзе. Ир балама гомер телим, акылы булсын төзек. Акылына тагын истәп йөрәкнең бир сабырын. Гаилә учагы тергезсен, өлгерлек табар малын. Тирә-ягым шыксыз җирдән дөнья кырыс булгана. Я Ходаем, синнән сорыйм, читтәгегә бул ана. Ир баламның бәхетен бир, гомерен бир я Аллам. Аналарга сабырлык бир, тик имин булсын балам. Кытлы булсын юбилеең, бар да сине сөябез. Бүләк итеп бәйрәмеңә матур җырлар бирәбез. Кадерле Илдар Вилданович, без дә якыннарыгызның җылы теләкләренә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Күзләреңә тутырып карыйм улым, карашыңда күрәм үземне. Тыңлыйм синең сабыр акыл белән, йомшак кына әйткән сүзеңне. Яктысы син, алмасын масныклы терәгем, иң матуры минем әнием.
Тибәсинең олы йөрәгең Гомеремнең җылы яктысы син Алмасын масныклы терәгем Иң матуры минем әнием дип Тибәсинең олы йөрәгең Иртә таңнан хәлем белешәсең Хәтер саклап калып игелек Гөл чәчәкләр бүләк итәсең син Бәйрәм саен миңа иң элек Гомеремнең җылы яктысы син Алмасын масныклы терәгем Иң матуры минем әнием дип Тибәсинең олы йөрәгең Гомеремнең җылы яктысы син Алмасын масныклы терәгем Иң матуры минем әнием дип Тибәсинең олы йөрәгең Юанышым минем йөрәк пәрәм Гомеремдә ныклы терәгем Рәхмәтеннән ташламасын Ходай Шушы сиңа изге теләгем Син алмасын масныклы терәгем Иң матуры минем әнием дип Тибәсинең олы йөрәгең Гомеремнең җылы яктысы син Алмасын масныклы терәгем Иң матуры минем әнием дип Тибәсинең олы йөрәгең Иң матуры минем Тибәсинең олы йөрәгең Бәхетле булсын гомерең